Бер радио тыңлаучыбыз булай дип язган, кәефне төшерергә бик озак вакыт кирәк түгел. Бу минекенә дигән. Бер сүз җитә дигән. Бу минем кебек инде. Без хатын кызларның шулайрактыр инде ул. Ә менә кәефне күтәрергә минем кыенрак шул дигән тәтештән Алине. Ну бардыр бит инде аның менә 100% кәефне күтәрә торган ысуллар, ха? Менә бер радио тыңлаучының кәефен беләсез нәрсә күрсәтә? Күтәрә. Хәерле иртә. Минем кәефем булмаганда машинага руль артына утырып берәр кая барып кайтам. Тирә-якка карап барасың. Бик матур табигать. Елның кайсы фасылы булса да кәефләр күтәрелеп китә. Әлки районнан Гөлсинә язган. Тирә-якка карап йөрисең. Алдыңа карап йөрүлдә йөргәндә. Менә хатын кызларның күбрәк кәеф күтәрер өчен үзләренең сулары бар. Ә менә егетләрнең ничегрәк икән? Менә кәеф булмаганда. Әле сезнең кәефегез булмаган чор юкмы, егетләр? Антидепрессантлар булыша. Антидепрессантларны менә үземдә антидепрессантларны күп ишәргә ярамый диләр. Менә күз көне бигрәк тә депрессиягә бирелә бит инде кеше диләр. Антидепрессант. Эше белән сак булырга кирәк диләр, аларны табиб кына язып бирергә тиеш. Табиб кирәк түгел инде. Нинди антидепрессант булуына карап инде. Менә кемдер әйтә, менә шоколад кәефне күтәрә диләр. Минем кәефне шоколад күтәрми. Бар кемнәрдер мәсәлән Кызны каз булса шунда. Яраткан фильмнарын яисә сериалларын кушалар да, аннары менә теге туңдырма бар, чиләкле. Шул кашык белән шуны ашап, карый. Анда кәеф күтәреләме? Кемдер күтәреләме шул кәеф? Менә бер җыр бар, име? Нинди җыр? Бер-ике җыр хәтта менә минем плейлистта, алар минем кәефне күтәрми калган юк әле. Менә шуны куеп җибәрәсең, име? Ул үзеннән үзе сине ничектер уята, кәефне яхшырта. Ул синең чыннан да кәефен күтәреләме соң ул вакытта? Чынлапмы? Ә безнең радио тыңлаучыларыбызның да андый җырлары бармы икән яисә нәрсә кәефне күтәрә ала? Мондый җыр сезнең кәефегезне күтәрәме? Тугу-тугу-тугу-тугу-туз. Болгар радиосында реклама. Болгар радиосы белән бәйле бер барысы да күтәрә кәефне.